Элек, 40 ел элек, мен есімді әлі, Тольятти деген шәһәрдә, Тольяттині білесіз деймді, футбол болды, шығарып қойғандар Жигули 6 модели, 40 ел элек, 80 жылды. Футбол біткәш, менә шулай микрофон белән чыкты да берәү әйтә, у кого в кармане есть фотографии тещи дейді. Машина бесплатно. Bir кемнең юк. Җәмәгать 40 ел элек теща турында бик күп мәзәкләр йөрде, анекдотлар йөрде. Теща бетте хәзер все. Не актуально. Хәзер Нигәдер дөнья үзгәрә җәмәгать. Менә шуңа күрә әйтәм, килен белән кайнана арасында мөнәсәбәт җылы сакланса, 10 елдан соң да икәү бергә бер кухняда эш-башмак пешерә алсалар, кәстрүл бүлмичә. Менә бу инде нормальный, адекватный, просто счастливая семья. Ни өчен мин моны әйтәм җәмәгать? Чөнки менә мин бит бераз консультация алып барам. Минем второе образование психолог-консультант. Семейные консультациялар киләләр миңа. Есть такая проблема. Малай өйләнгәнгә 6 ай. Малай өйләнгән инде. Кайтып бара обедка, әни шалтырата, улым ничек хәлләр, әйбәт. Син ашаганмысың? Обедка кайтып бара, ашамаган әле. Юк ди. Малай ашатмаганнар. Әйдә кіріп чык, токмаш куйган идем ди. Малай кіріп китә әни янына. Знакомые стены, прекрасные, әнинең лапшасы, еще тавык тасалган. Эй, тәмле башы, әни карап утыра, малай ашата бит инде бу. Монда куеп утыра минус киленгә. Ашат эчәргә карасың малайны. Малай кайтып китә өйгә, килен дегендә пешергән. Но ашказанда урын юк. Килен сырый кая булдың ди, әнидә ди. Миңа да әйтмәгән. Хәзер килен куя инде, кайнанага минус. Миндә пешерә инде бит, нәрсә артык кайнулган. Менә җәмәгать, шайтан килен белән кайнана арасында тавык быты белән кыйрын бутап алды. Карасаң бер генә юк. Каясың генә? Бер генә юк, гайбәт юк, бер юк. Но шырпы булса кабынып китер иде. Шырпы